Тантаналы мизгиллер зал уртасындагы келемге бу 2 көндә 350 яшь көрәшче чыгачак. Алар шулай ел буе алып барган әзерлеген күрсәтә һәм көчлерәкләр белән бил алышып яңа дәрәҗәгә күтәрелә. Бери захват! Возьми захват! Свой возьми! Менә Казан егетләре, дуслары Әнвәр Җаппаров өчен җан ата, ул Минтимер Шәймиев кубогына уздырылучы турнирда 2нче тапкыр катнаша. Узган ел оттырган, бу юлы Биектау көрәшчесен аркасына салды. Очень хотелось получить кубок президента. Беренче президентыбызның кубогын бик аласым килә. Минем өчен барлык туганнарым шат булачак. Былтыр катнаштым, тик тәҗрибәм аз иде. Җиңә алмадым. Хотел поехать, но тогда я боролся очень слабо. Айрат Насибуллин 40 килограммнан артык авырлыкта көрәшә. Бүген ул Оренбургтан килгән көндәшен җиңде. Айрат көрәш белән 7 ел шөгыльләнә. Мен шул Терим Шарипович кубогына горурлык хисләре уята. Шул Республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев кубогына яшүсмерләр арасындагы көрәш турниры 22нче тапкыр уздырыла. Елда аның туган ягы Актаныш районында. Бу турнирның тарихы бик зордан. Мин үзем дә 98дә эшли башладым. Мин район башлыгы булып, шул вакытта беренче турнир үткәне безнең. Хәзер бу турнирның чемпионнары инде үсеп җитеп, алар арасында дөнья чемпионнары бар. Россия чемпионнары бар, республика чемпионнары санап бетергесез дип әйтер идем мин. Заманында монда Руслан, Раббани, Нургалиевлар, Искәндәр Муртазиннар катнаша. Алар күптән инде танылган көрәшчеләр. Бүгенге катнашучылар арасында да булачак чемпионнар бар дип уйлый оештыручылар. Көрәшнең төп максаты буларга тиеш аны популярлаштыру. Безнең үсәргә тиеш массабыз авылларда, шулай шәһәрләрдә, республика авылларында, шәһәрләрендә bizning aның төп максаты шушы яшь буынны физик тәрбия бирүдә, аның киләчәктә дә әһәмиятен үстерү турында. Казанныкын санамаганда Актаныш командасы монда иң зурысы. Быел районданын 30 көрәшче яклый. Узган ел Минтимер Шәймиев исемендәге кубокка Әлмәт командасы лаек булган иде. Быел аны кем яулар, нәтиҗәне иртәгә ясаячаклар. Киләмдә бүгенге ярышлар барышында иң яхшы нәтиҗәне күрсәткән көрәшчеләр очрашачак. Актаныштан Гөлнара Миннеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.